Rozil efendi, bana bilgili bulgan sayında sizge bir Türküm Tatar Milli Harekatı vakilleri deputat bularak şuşa Milli Harekatı inde bölme sırap, iş ornu sırap müracaat etken bulgan. Sizin bu meseleni ko'targansiz şehir hakimiyetinde hem deputatlar arasında netice ne diyerek? Мега Йорчолдун Татар иҗтимагый үзәге шулай ук азатлык, шулай ук менә Татарстан Җөмһүриятенең Аксакаллар шурасы дип аталган организацияларның вәкилләре мөрәҗәгать иттеләр. Алар белән безгә җыелышырга бер кабинет булса, бер урын булса дип әйткәннәр инде алар. Мин үзем мөрәҗәгатьне әзерләдем һәм аны шәһәр мэрына кертеп бирдем инде. Моннан соң миңа шундый җавап килде. Без сезгә дуслар йортында ратникта инде бире шишмә дуслар йортында бире алмыйбыз, ләкин аның урынына без сезгә бирәбез Эврика дигән. Эврика ул Клуб. Эврика клубыннан бирәбез. Ләкин ул җир мин шу оешма вәкилләре белән очрашып сөйләшкәннән соң алар әйттеләр инде бу бигрәк ерак диделәр. Шул вакытта мин бу әлеге мәсьәләне горсоветта күтәрдем, шәһәр советында һәм шулай ук инде комиссиядә күтәрдем. Тагын бер юл ысулын әйттеләр инде, әгәр дә татар общинасын ясасак, шул вакытта менә шишмә дуслар йортына без сезне кертә алабыз дигән фикердә калдылар. Демәк, монда бу оешмаларга кабинет бирмиләр, аерым бер оешма итеп ясаган очракта шишмә йортыннан бирәләр. Demek ki şu uyuşmalara koramagан, şamagан bütünlәй бүтән бер uyuşma төзергә кирәк, диме? Булырга тиешле татарлар оешмасы. Бу маңкара кирәк инде Дом дружбы народов Республика Татарстан Республикасында бар бит дуслар йорты. Аларда һәрбер диаспоралар үзләренең оешмалары бар инде. Татарларның, урысларның, керәшеннәрнең һәм башканда үзбәкләрнең дә барында, анда бар шул чуашларның да, шул немецларның да барында. Менә монда инде безнең авылда татарлар күрсәтелмәгән. Менә алар шундый тәкъдим бирделәр. Мин егетләргә әйттем, егетләр уйларбыз, оешманы ясау бит ул бер көннең эше генә түгел. Әлбәттә инде документлар әзерләр кирәк, әлбәттә инде вакыт. Алар карамагында калды инде. Менә Розил әфәнде, депутатлар арасында бөтен төрле милләт вәкилләре бар. Менә сезнең чыгышны, сезнең мөрәҗәгатьне бер әйбәт кабул итүчеләр булмадымы? Кулак салучы булмадымы? Кулак салучы да булды. Гомумән инде кулак салмаучылар да булды. Аның фамилиясын әйтеп торган кирәге юк. Шул вакытта инде менә соңгы комиссиядә инде аңлаешлык кертелде. Без әйтеп бит һәрбер без күп милләт Татарстан һәм шуңа күрә һәрбер милләтләргә дә тигез караш булырга тиеш. Шуңа күрә әйдәгез менә оешма ясыйбыз, татарлар оешмасын шул вакытта килсеннәр, шу кабинетны бирәбез, табабыз. Әйдәгез бергәләшеп дусларча эшлибез дигән нидә калдык без. Инде шушы эшне инде оештырасына калды, булдырасына калды татар оешмасын. Хәзер менә инде татар оешмасын булдырып, шуны оештырып җибәреп, эшли башларга кирәк.